Инде бәйрәмгә килгәндә Биектау ахыры көнне җибәргә уйлаган. Биектау белән дөрестәндә бик күптәннән эшләдек, 4 ел бергә эшләдек. Инде ул шалтырата, хәлне белә, сораша, кирәк булганда ярдәм сорый, без аны беркайчан да ташлаганыбыз юк. Шул бәйрәмгә килгәндә инде открыткалардан тыш генераль директорның бүген котлавын әйттем. Алда көнне тәбрикләү открыткасын җибәргәни, ул һәрберегезгә күренә торган стендларда урнаштырылды. Һәрбер райгазда инде бәйрәм котлавының самый саллысы безгә бер атналык, һәрберебезнең куен кесәсендә ятып торган самый кадерле теге бәләкәй генә карточкага бершәр оклад премия килде инде безнең шулай бит. Бик зур итеп рәхмәт, шундый мөмкинлек тапканга җитәкчелегебезгә. Инде зарплаталарыбыз быел июль аенда артты. Инде ахыргысы булмасын дип теләп калыйк. Бик зур итеп рәхмәт. Бик зур рәхмәт барсына да. Менә шундый шартлар тудырганга эшләргә җәмгыятебез җитәкчелегенә, районнарда булган район хакимиятләре башлыкларына. Менә бүген бу безнең инде 4нче җыелыш, иртә белән сәгать 8дә булдык балык пистәсендә Илдар Рашитович килде. Аннары сәгать 1дә булдык Арчада исполком председателе килде. Телешедә булдык сәгать 3нче яртыда Назит Накипович үзе килде. Менә Сабадан Расих Рахимҗанович катнаша. Без инде шушы профессиональ бәйрәмебез алдыннан һәрберсенә аларга мөрәҗәгать иттек. Үзебезнең тырышып эшли торган алдынгы җегетләребезне, кызларыбызны тәбрикләп китәргә әз генә мөмкинлек табып булмасмы, районнардан почет грамоталары булдырып булмасмы дип, алар безнең сүзебезне нитеп алдылар, хуплап алдылар. Бик зур итеп рәхмәт аларга. Расих Рахимҗанович, мин Рәис Нургалиевичка кичәмгә рәхмәтемне әйттем. Яңадан барлык менә шунда җыелган коллектив исеменнән шөкер Аллаһ безгә рәхмәт иткерсенде. Аларга безнең идеяларны поддержать иткәннәр өчен бик зур итеп рәхмәт. Һәм бездә үз чиратыбызда районнарда уздырыла торган барлык культурный мероприятиеларда, спорт мероприятиеларында бер генә районында калганы юк. Сабыр районы гына түгел, Сабыр районы бигрәк тә алдынгы bütün районнар актив катнашып киләбез. Районнарда уздырылган чаралар әйткәнемчә спорт, художественная деятельность, политический вопросны сайлауларда катнашумы, или башкасымы, бөтенесендә аларның әйткән сүзләреннән кире какмыйча, ничек булса дөрес итеп поддержать итү ягын карап яшибез, эшлибез. Монысы өчен барыгызга да җегетләр, кызлар бик зур итеп рәхмәт. Инде тәбрикләүләргә күчик. Тәбрикләүләрне идарәбез исеменнән хөрмәтле Исмәгыйль Ибраевич сезгә җиткерәс килә. Сезгә тәбрикләү менә барыгыз исеменнән дә язылган открытканы тапшырырга мин чакырыр идем Гимаев Эльмира Рашидовны. Чыгалайда. Hürmetli İsmail İbrahimoviç, sizin için көңелебездән нефт һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көне белән котлыйбыз. Газчылар көне яктылык һәм җылылык бәйрәме. Газчы һөнәре элек тә, бүгенге көндә дә иң дәрәҗәле, абруйлы һөнәрләрнең берсе булып тора. Аның абруе һәр газчының үз һөнәренең остасы булуында, билимендә, тәвәккәллектә, кешеләр белән аралаша белүендә, үз эшенә җаваплылык белән карап, бөтен күңелен, йөрәген кызганмый эшләвендә. Әлеге матур, шын ирләргә, газчыларга хас булган сыйфатларны бездә сез тәрбияләдегез, Исмәгыйль Ибраевич. Сез безнең өчен укытучы остаз да, киңәшче дә, дус да, дәрәҗәле шәхес дә, дөрес юл күрсәтүче дә. Сезнең халык өчен эшләүегез безнең өчен үрнәк булды. Сезнең нык фикерле, үз сүзен курыкмый әйтә белүче, авыр чакта ярдәм кулын беренчеләрдән булып сузучы, кеше уңышына ихлас куанучы, җитәкче булуыгыз безне сокландырды һәм сокландыра. Рәхмәт сезгә. Алдагы яшәр гомерләрегез якты һәм матур булсын. Олы җанлы Тәнирә ханым белән балалар, оныклар бәхетенә куанып, аларның яратуларын, кадер-хөрмәтләрен тоеп, саулыкта, иминлектә, күңел тынычлыгында яшәгез әле. Бәйрәм белән котлый сезне. Сез утырткан һәр агач, башын иеп рәхмәт укый, миләш, чия, алмагач, Собагазның һәр җирендә сезнең караш, сезнеңез, киңәшегез маяк итеп, яшибез, эшлибез без. Бәйрәм белән котлый сезне.
Шушында безнең белә бергә хезмәт иткән җегетебезне лаеклы ялгаз атабыз. Ул иң булганнардан, иң уңганнардан, иң тәртипле, иң эшлекле җегетебез. Инде үз урынына үзе теләгәнчә, үзе ышанып, эшен калдыра торган кешене калдыра. Хөрмәтле Рафаил абый, Рафаил Газизович, чыгалы. Киңа хезмәтең өчен башыбызны Türlü vakitler bakandır indi. Gelmem bir şey bitti mi ne? Sabah için kavuk atersiz. İşledik. Bir zor atlatsız ya. Rayonu başlığı orunbasarı Zakirjanov Rasih Rahimjanov. Hayırlı günler desen gününde öyle kişiye kirmedik. Men endi sizga buni ikkinchi marta buni Ibrash bilan da shahid bunda xizmat yo'lini buldimmiz, oldagi yo'lni hikmatli traditsiya. Shuncha o'zingizning xinari berganingizda xizmatkorlaringizni shunda tabriklab ketasiz. Ikki yoshlik aybat traditsiya. Benim indi münasebebi belgili. Bizning şu sentyabr ayına kirganda sentyabr ayında yani mesela aytib kerak ishimiz zo'r bayramimiz var ayında. O birinchisi indi mana o'zgan kunni bizdan 1 sentyabr butun ota-onalar orqali maktablarda yig'ildik. Endi sentyabrning 1-6 kuni bizdan neft ham gaz sanoatida ishlovchi xizmatkorlarning bayrami. Yani mesela sizning tip bizde şu ülkede işlevçi hizmetkarlarının şahardan kongası hem sizin idarenin hizmetkarlarının bayramı. Benim de sizge Sabah Municipal Rayon Başlığı Minixanov Reis'nin Rayiş hem Başkarma Komitet Sabah Rayon Başkarma Komiteti Jitakçısı Murat Raşatov için yazısının selamlarını yollayayım. Şahsen özümün de sizge şu bayram bilen tebriklep gitem. Sizden indi hizmetiniz o beyerle bitirdilik hizmet beyerle bitirmesi hizmet diye bitirmek gerek. Çünkü yılı bütün kişiye gerek. Oşarga bütün kişiye hazırlarga gerek. Her indi gazsızlana yüzde de tutup olmayı. Allah'a şükür, ne aytırga gerek. Belki bittiler indi kavuk hatersiz biz uzgan yolunun jığılık sezonunu tamamladık. Indi sentyabr ayında bu ayın her ikinci jığılık sezonuna kirip ketemiz. Onda da sizden işiniz ko'rine biz o'z vaqtida bütün dokumentlarni tegishli darajada topshirib rayonning bütün byudjet учрежденияларын ya'ni bütün qolgan abonentlarında fizik zatlarının da yurtlarına жылуулар жиберебиз. Бик зур рахмат хезмәтләрегез өчен. Бу хезмәтләр шушы siz булмасагыз, аны беркем дә эшли алмый. Инде аеруча рәхмәтләрне белдерәсем килә менә. Siz bir нинди мәдәни чарадан калмыйсыз, районның инде спорт yarışlarında ilan edilgenlerinde bütünüsünde katnaşıp giresiz. Bütünüsünde prizli ürünler de olasız. Bu indi tüp işinizge kirmese de beraber sizden şuşu kriyatin ağırlığına bağlı. Bunda sizden uyuşmalarınızın birdenliği de kuruna, yani özüm de şahit. Kilgende bütünüz matırına kilip bütün streetlerde, ilerlerinde sizin komandalarınızda izleyeceksiniz. Bana şulay devam etirsiz, diye düşünüp kalam indi. Gelecekte tamamda zorrak neticelere erişirsiniz. Endi bayramga kelganda bütün yüzgede işenlik sağlık, en mühim narsa
Bütünüzge de семья тынычлыгы, үйдә тынычлык булсын инде менә күрәсез сез инде күпмедер ул өлкәдә эшлисез, газ мәсьәләләрендә күрәсез ничек ниткәннәр. Алла бирсә, анда тотырлык булса сезне предприятиедә тотырлык эшләр дип гомумән әйткәндә бүтән изге теләкләр. Алла бирсә, һөнәри бәйрәмегез белән рәхмәт сезгә. Hürmetli Rasih Rakıncanovich, benim için bir de kaderli olan hizmetdaşlarım. Sizin varağınızda da özünüzün profesyonel verim, nifetem, ülgat sanatı hizmetkarları günü bilen, şın kumulumdan tebrik etem. Varağınızda da sağlık, selametlikinin en zorun dilim, seviye bakıp dilim, balalar üstürüm. Şimdi işlerinizde kavukatar bunun işe, buna bek şatlandıra, kolektif, indi şunday motor etip işley, ko'rsatkichlarga aybat, xavf-xatarsiz ishlaysiz, tatlı ishlaysiz, birdam ishlaysiz. Buna hali bunda chiqish, buna sizning ortda yigitlar bilan siylashib turganda Rustam Rinatovich shaltiratdi. Ko'plar eshitgandirlar, g'urumkaga da qo'ygan edi. Bu endi ishtakchigizni de maqtadi. Kolektivdagi xizmatning nechik turishida aytib ketdi. Bek motor etib ishlaylar, döndürüp ko'rsatkich biladi. Ko'rsatkichlari de yaxshi, aybat deb Alloh kunda shunday motor ishlovlarin so'radi endi. Rahmat aytdi. Bu endi sizning bütünüzün de zor hizmeti, sizning borlig'ingizning de tirishligi degan so'z. Yangadan narsa aytasim kela endi. Menga da endi ko'ngilli bunda tushasim kelib tura. Siyinib tusham, yugurib tusham. Yugurgan yerdan qutlaularda endi barliq raygaz начальниклары muna открыткалар berdiler. Siz topshirdiz. Открытка ol benim için zor ayber. Reis Nurgayev'in qutlauını aldım. Ondan soň Rustam Rinatovich'in muna qutlauын открыткасын algan edim. Endi yanadan muna o'zi şaltıratdı. Bu benim için zor ayber. Şoňa görä нәрсә әйтәсем килә. Яңадан теләкләрем шул инде сезгә. Шул булганны маркасын төшермичә, яңадан да инде моторлатып, яңадан да үстереп, күрсәткечләрегезне инде төшермичә, мотор итеп, хавፍ-хатарсыз эшләргә язсын. Семьяларыгызда тынычлык булып, инде эшегез җиңел түгел. Иркә дә эшлисез, төнлә дә эшлисез. Кайтып кирип яңадан чыгып китәргә дә сез мөмкин. Шуңа күрә инде bir-birigizне аңлашып, тату итеп, мотор итеп эшләргә язсын.